Егетлер бүгін хәрби комиссия үтә, хәрби хезмәткә озату 16 октябрьдан башланачак. Көзге чакырылышта 200-гә якын егет медицина күзәтү үтәчәк. Товарищ председатель призывной комиссии, призывник Бухарин Айзат Афисович прибыл на призывную комиссию. Быелга көзге чакырылышта безнең районнан 23 егетебез армия сафларына китәчәк. Алар инде күбрәк ләгәчәкләр центральный военный округларга. Инде безнең комиссия дәвам итә, медкомиссия дәвам итә. Егетләрнең барсында теләкләре бар. Комиссия киләләр, үтәләр. Һәм инде безнең беренче отправка булачак. Ул берсе 16 көнне, 16 октябрь көнне 4 егетебез армия сафларына китә. 2023 елның 1 октябреннан административ хукук бузулар турында кодекска үзгәрешләр керде. Хәрби исәп өлкәсендә хукук бузулар өчен штрафлар күләме дә артты. Штраф призывников до 30 тысяч рублей, если он явился и в медицинской комиссии, и на отправке, и явился в военный комиссариат, до 30 тысяч штраф. Если не оповестили, если гражданин не явился в военный комиссариат, или же своевременно не подали сведения в военный комиссариат, что гражданин работает в их организации. Контракт нигезендә хезмәт итүче мөслимләрдә шактый, атна саен 2-3 егет контракт нигезендә хезмәт итәргә китә. Көзге чакырылышта медицина тикшерү узган егетләрнең барысы да армияга үз теләкләре белән баруын билгеләп үтте. Армия сафларына үз теләгем белән барам. Минем ике абый, икесе дә армиядә хезмәт итеп кайттылар. Аларга карап гордиться итәм инде алар белән. Уку йорты НПТ, Национальный политехнический техникум, тракторист-машинист, хозяйственного производства. Һөнәрен алдым. Уку йортын бетергәчтен, менә армияга служить итәргә китәргә җыенган үз теләгем буенча. Нинди уку йортында аңладың? Интернеттан укыдым инде, получается, дистанционно укыдым. Нинди һөнәр алдың? Программист. Хәзер егетләр хәрби хезмәткә барудан качып йөрми. Хәрби хезмәт орнына контракт нигезендә хезмәт итәргә теләк белдерүчеләр дә бар. Контрактны 18 яшьтән төзеп була. Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты сайтында кайнар линия эшли. Әтияниләр үзләрен борчыган сорауларга анда җавап таба ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.